инде тумышым белән шушы Күскәй авылыннан. Әтием бу авылда шулай төрле җитәкче дәрәҗәсендә эшләрдә эшләде. Авыл председателе булды, авыл советы председателе. Күскәй авыл урта мәктәбен бетергәчтән Казан дәүләт аграр университетын бетердем. Анда укыганда инде әтием вафат булды беренче курста укыганда. Ул авыррак еллар булды. Авылга кайтып, монда әнигә булышып, инде уку белән икесе бергә барды. Инде 5нче курста булганда, шундый авырлыктан чыгу юлын күрдем мәчеттә. Шундый күңелгә рәхәтлек табылды мәчеттә. И шуннан соң инде мәчеткә кергәнә йөри башладым. Беренче 2015 елда авылда җәй көне балаларны җыеп, шушы дин сабакларын, әхлак нигезләрен өйрәтү белән шөгыльләнә башладым. Укуны шундый рәвештә алып бардык. Башта балалар киләләр, иң беренче аларны мәктәптән соң үзләренең сумкаларын күтәреп, дәрестән соң киләләр мәчеткә, мәчеттә аларны чәй эчертәбез, намазлар укып, дугалар кылып, шушы әхлак нигезеннән соң алар янына киләләр ике хезмәт белгече. Художник, плотник, тимер остасы, толына бөтен эш килә торган. Инде кызлар янына килде тегүчеләр дә, төрле кул осталары да, инде алар килеп, төрле һөнәрләр өйрәтәләр. Рөстәм абый кибеттән сатып алды корабль, ул корабльне үзе ясады, ошатып шуңа бит. Инде балаларга алып килеп, балалар инде үзләренчә ясадылар. Шушы корабльләрне төрлечә формаларда. Яңарак уровеньга чыктык, балаларга уйладык та 3D принтер алдык. Аны Илдар улы Марсель мәчеткә менә шу балалар бүләк итеп бирде инде.